Менә без бүген Юксыл авылына килдек. Менә бу авылда бер генә кеше яши. Ул безнең Сөләйман абый. Без менә хәзер аның өенә керәбез. Менә анда аның эте. Менә монда ул ял итә. Менә аның өе. Сөләйман абый әле безнең дуңгызлар асрый. Аның 43 дуңгызы бар икән менә монда фермада. Менә хәзер өйләренә сулар кергән, ваннасы бар. Менә шу элеккерәк менә шушы почмакта 40-тан артык сыер асраган. Менә монда абзары булган. Соңгы вакытта инде ул сыерлар тотмый, дуңгызлар гына. Менә безнең герой